Моңа кадәр турнир елавырда үткәрелеп килде. Аңа нигез салучы тумышы белән шул авылда үзе дә балачактан спортны яраткан Александр Оганев. Максат бер, яшьләр өлкәннәргә лаеклы буын булып үссен, без алар белән горурланырлык булсын, көчле рухлы булып үссеннәр. Бу турнир үткәрүнең нәтиҗәсе бар, шунысы куандыра. Ачылу тантанасында яшь көрәшчеләргә район җитәкчелеге һәм килгән кунаклар үз теләкләре җиткерде. Мы проводим очень много соревнований, и в том числе по борьбе, но сегодняшняя, она отличается. Пожелал бы, во-первых, очень на высоком уровне, чтобы прошли наши соревнования. Все участники самоотдачи боролись, ну и пусть победит сильнейший. Елның елы турнирга иң көчле көрәшчеләр җыела, быел да искәрмә булмады. Чувашстан командасы килде, Чүпрәле районынан, Аксубай, Әлки районнарын, үзебезнең көрәшчеләр катнашулары менән үземнең команда 15 кеше алып килдек, Нурлаттан да бар. Турнирның дәрәҗәсе зур. Шу еллар içində республика, Россия халыкара ярышларда җиңү яуларлык егетләр һәм кызлар тәрбияләнде. Арада дөнья беренчелегендә җиңүчеләр дә бар. Көрәштә кызлар да сынатмый. Турнирда Елаур мәктәбенә Вероника Дмитриевага спорт мастерлыгына кандидат талантлыгы тапшырылды. Я на ковре нахожусь с 3 класса. Мин келәмдә 3нче сыйныфтан бирле көрәшкә өлкән сыйныфта укучыларга карап килдем. Алдан әти-әни кайгырды, аннан күнделәр. Иң мөһиме катнашу, җиңү җиңелмәүгә бәйле түгел. Көрәш 2 келәмдә барды, 5 команда ярышты. Төрле үлчәү категорияләрендә 2003-2005 елларда туган малайлар һәм кызлар бил алышты. Җиңүче булып Нурлат көрәшчеләр командасы калды. Үз үлчәүләрендә җиңү яулаган көрәшчеләргә кубоклар, грамоталар, медальләр, кыйммәтле бүләкләр тапшырылды.